Алдагы кытлау хатын без Зур Чиркли авылыннан Самара шәһәренә юллыйбыз. Бүген минем кадерле сеңелем, жан кардәшем, апабыз Аюпова Рауза Вилдан кызы матур туган көнен каршылый. Аңа 68 яшь тула. Дип башлана безнең электрон почтага килгән кытлау хаты. Шул форсаттан якыннары, апасы Рәйсә, җизнәсе Айсә бала оныкларыбыз белән аңа иң изге теләкләрне җиткерер идек. Минем газиз кешем бүген янәшәмдә булмаса да, гомере буе йөрәгем түренең иң олы почмагында, күңелемнең нәк түрендә яши. Сеңелем Зур Чиркли авылында туып үсеп, башлап мәктәп, аннары китапханә техникумын тәмамлап, гомере буе үзе сайлаган эштә хезмәт итте. Бу җиткәч, кадерле киявебез Аюпов Фәрит Муталла булы белән матур гаиләсен кырды. Татулыкта, мәхәббәттә 3 бала анасына әверелде. Өлкән улы Али экономика институтын тәмамлап, бүгенге көндә үз һөнәре буенча экономист булып эшли. Кызы Расимә шулай ук экономика техникумын тәмамлап, бүген финансист буларак хезмәт итә. Нурсинәсе юридик институт бетереп, бүгенге көндә судья урынбасары булып эшли. Гомумән алганда, алар Самара шәһәрендә бик абруйлы һәм хөрмәт ителгән гаилә булып яшиләр. Аллага шөкер, дин юлында. Хәтта киявебез муллалык вазифаларында үти. Һәр балалары да аларга охшап, тату, матур, сыкланырлык гаиләләрен тудырдылар. Барлыкта, бәрәкәттә Аллага шөкер яшәп киләләр. Ел сайын алар туган авылларына да кайтып, мәҗлесләр үткәреп, корбаннарын чалып торалар. Бер сүз белән әйткәндә, сыкланырлык һәм алардан үрнәк алырлык, бик күпләр өчен гыйбрәткә куярлык гаилә алар. Сеңелемнең кулларыннан килмәгән эше дә юк. Ул бик булдыклы, бик акыллы, тәрбияле хатын-кыз. Аның иң кадерле ягы ул кардәшлекне саклый белүе. Мине, апасы буларак, ул бик хөрмәт итә. Бер кайчан да онытмыйча, гел хәлләремне белешеп, хәленнән килгән кадәр ярдәм итеп яши. Барысы өчен дә бүген аңа 1000 рәхмәт укыр идем. Алладан бәхет язган безгә гаиләдә апа-сиңел булып туарга. Син безгә бар яктан да үрнәк өлгесе булдың. Якыныбыз. Бүген дә без синең киңәшләреңне көн сайын кулланып яшибез. Синдәй киң күңелле, ылы йөрәкле, мәрхәмәтле кешеләрне эзләсәң дә таба алмассың бу дөньяда. Барысы өчен дә олы рәхмәт белдереп, матур туган көнең белән котлыймын. Сеңелем диеп әйтер кешем барын, шөкер кылып, рәхмәт әйтәмен. Синең матур туган көннәреңне һәр ел сайын зарыгып көтәмен. Сеңелемә Раббым саулык бирсен, кызганмыйча бирсен шатлыгын, өстәп бирсен иде жәлләмичә кирәк кадәр аңа байлыгын. Әти-әниемә олы рәхмәт, жан кардәшем бүләк иткәнгә. Бергә аның белән матур гомер, шатлык авырлыклар үткәнгә, кай чагында шак катып куябыз. Әллә дибез сеңелем кырыштан, әллә инде Аллам тик бер үзе сыйфатларың өчен тырышкан. Котлы булсын матур туган көнең. Менә бергә табын артында, язсын иде бик күп тапкыр тагын бәйрәмнәрне каршы алырга. Кадерле Рауза Вилдановна, без дә якыннарыгызның бар теләкләренә кушылабыз. Бәйрәмегез котлы булсын, бәхетле булыгыз. Şakta көңіл биреп тыңлыйсың, бар дөнья аңламаганда мине һәр чак аңлыйсың. Дустым гына түгел бит син, күпме наз сыйган күңел, сердәшем һәм якын кешем, без бит туган сеңел. Дустым гына түгел бит син, күпме наз сыйган күңел,
илетер. Дустым гына түгел бит сине күптен аз сыйганы күңел. Сердешим һәм якын кешем, без бит туган апа сеңел. Дустым гына түгел бит сине күптен аз сыйганы күңел. Сердешим һәм якын кешем, без бит туган апа сеңел. Якын дуслар бердәмлеге күчерә ул тауларны. Син янымда булган чакта сизенәмен сынауларны. Дустым гына түгел бит сине күптән аз сыйганы күңел. Сердәшем һәм якын кешем, без бит туган апа сеңел. Дустым гына түгел бит сине күптән аз сыйганы күңел. Сердәшем